Хәзер сәхнәгә мин Уфа егете, кечкенә йолдыз чыгыбыгыз Әмир Хәбибуллинны чакырам. Әмир 2 яшьтә инде татарчада, русчада җырлый белә торган. Бик тырыш, ярдәмче малай ул. Киләчәктә кирәкле кеше булачак. Җырының да исеме нәкъ шулай аның кирәкле кеше булачак. Рәхим итеп каршы алыгыз, дуслар, сәхнәдә Әмир Хәбибуллин. Дәшлем мин кортати белән, кортати кашта отын тугыран гелен. Мин бит авыл малаймын, мин бит авыл малаймын, мин бит авыл малаймын, эшлем бар эшне. Үсеп җиткәч булармын, үсеп җиткәч булармын, үскәч булармын, илемә кирәкле кеше. Шатлатырга иренеп килем. Мин бит авыл малаймын, мин бит авыл малаймын, мин бит авыл малаймын, эшем бар эшне. Үсеп җиткәч булармын, үсеп җиткәч булармын, үскәч булармын, илемә кирәкле кеше. Үскәч булармын, илемә кирәкле кеше. Әмир Хәбибуллин. Әмир Хәбибуллинга да йолдызлы булачак конкурсы дипломы тапшырыла. Рәхмәт, Әмир, уңышлар сиңа.